Тамашачыларыбыздан килгән сорауның беренчесе. Кыш бабайны гаиләгә чакырып, балалар белән уйнатып, җырлату күпме тора дип сорыйлар быел да. 1000 сумга баручылар бар, 2000 сумга баручылар бар, 3000 сумга баручылар бар, 5000 сумга баручылар бар. Сыйфатына карап. Чөнки кайбер студентлар, гапади кешеләр, теге кыш бабайдан ерак булган кешеләр дә эшләп йөргән мөмкин. Шулай. Татар халкының иң яраткан бәйрәме, иң яраткан менә шармансыз. Чөнки балачакта бөтенебезнең якты хатирәсе бар, кыш бабайны көтәбез конфет. Аеруча менә совет чорында яшәгән кешеләр бит инде ул вакытта конфет зур дәрәҗә ия. Шуңа күрә менә өлкән яшьтәге кешеләр өчен, туздан узган кешеләр өчен гомумән зур бәйрәм яңа ел. Һәм алардан яшьрәкләр өчен дә ниндидер бер прикольный бәйрәм, шаян бәйрәм дип әйтергә. Балалар өчен инде бу хәйләкәр бер бәйрәм, алар бүләк көтә инде. Әти-әниләреннән анда компьютер кысып булмас микән, телефон кысып булмас микән диләр. Шуңа күрә алар да ярата. Яңа елга иң битараф кешеләр, аларга кабатлыйм, 12 яшьтән алып инде 30 яшькә кешеләр. Алар инде муллык чорында туып үскәннәр, бәлиг булган кешеләр, алар өчен яңа ел булдымы, булмадымы, аларга дәрәҗәсе азрак. Ә менә безнең шикелле совет чорында туган кешеләр өчен яңа ел мөһим, һәм балалар өчен бик мөһим. Бик сирәк чакыралар, бик. Ә менә балалар күп сөйләмәк шигырьләрен, татар шигырьләрен. Аларны тырышалар инде, аеруча әбиләре, бабайлары өйрәтергә, теге ата-аналарыннан тулык юк. Шул ата-аналары өйрәтергә тырыша инде, кайсы берсе сөйли шунда. Меңнән бере татарча шигырь сөйләп куя инде. Әгәр дә инде татар шигыре сөйләсә татар баласы, сезнең күңелегез була шулай бит. Мин аңара бер бүләк урыны икене бирәм. Совет заманында ясалган, шул вакытта кыш бабайды ясалган, кар кызды ясалган, шуңа күрә халык бик ярата аны. Үлеп яраталар бу дөньядагы иң яраткан кешеләре, персонажы. Рамазан бабай да түгел, Алпавыт бабай да түгел, Шүрәл дә түгел, Кыш бабай. Бөтен өйдә, бөтен йортта, бөтен авылда, бөтен әби бабай өчен Кыш бабай кадерле. Бу инде безнең теге дини йолабыз түгел, милли йолабыз, күршеләр белән, чуашлар белән бергә оешкан йолабыз. Нардуган бабай дигән версиялар, Лукман Хәким, Хызыр Ильяс, ансы иң борынгы версиялар. Ә менә совет чорында без Кыш бабай буларак формалаштык инде. Шуңа күрә без ихластан бу көндә газиз халкыбызга, җөмһүриятебезгә, илебезгә, халкыбызга, балаларга хезмәт итәбез. Сау булыгыз. Киләсе очрашуларга кадәр, киләсе ел тагын да күбрәк иманлы, мәдәниятле, телле, сәгадәтле, бәрәкәтле булсын. Инде кабат яңа еллар җитә. Бәхет телим барлык дусларга. Ак булсын дип барасы юлыгыз. Чын күңелдән телим котларга. Тормышыгыз торсын шатлыклардан. Гомер бирсен Ходай күп итеп. Сау сәламәт булып яшәгезче. Тормыш күзләренә сез җитеп. Илләребез һәр чак тыныч булсын. Өстәлләрдә сыйлар мул булсын. Балалар күрсәткән мәрхәмәттән күзләребез янып гел торсын. Гаиләләрдә булсын татулык. Яшәйек без хөрмәт күрсәтеп. Кысылмайык кеше тормышына. Торыйк читтән генә күзәтеп. Аяк-куллар исән чагында Конакларга әйдә йөришик. Теге дөньялардан кайтучы юк. Яшьрәк дуслар җирдә күрешик. Һәрбер аткан таңның кадерен белеп яшик бүген дусларым. Көннәр салкын дип уфтанмайык. Аклыгын без күрик кышларның. Яңа еллар дуслар барчагызга. Бары тик изгелек китерсен. Еллар үтсә үтсен, үкенмәслек гомер күзләренә җиткерсен.